Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 1 октябрь шәршәмбе сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3А һәм Тюрксат 4А иярченнәре белән 3w.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр доктор Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Глобаль Сумут флоты кораблары Газзага якынлаша. Соңгы белдерүләрендә ярдан 200 чакрым тирәсе ераклыкта иде. Алар моннан алдагы миссияләр вакытында Израиль киртәләүләре белән очрашкан төбәккә керде. Оештыручылар утлары сүндерелгән билгесез көймәләрнең үзләренә якынлашып соңыннан кире чигенүен белдерә. Өсләреннән узучы дроннар саны 2 тапкыр арткан, интернет өзеклекләре дә ешайган. Активистлар бүген төнлә яисә иртәгә каршылыкка очрарга әзер булуларын сөйли. Алар иминлек жилетларын киеп палубада көтә. Израильле рәсми затларның флоттагы активистларны зур хәрби көймәгә күчерергә һәм көймәләрне Ашдод портына китерергә планлаштыруы белдерелде. Флот гуманитар ярдәм һәм халыкара активистлар белән тулы. Ул Израильнең еллар буе дәвам иткән камалышын үзү омтылышының бер өлеше булып тора. ТРТ World'та эшләүче ирекле журналист Яхья Барзак Израиль һава һөҗүме нәтиҗәсендә Газза үзәгендәге Дейр-әл-Балах шәһәрендә һәлак булды. Ул бер кафеда сугыш дәһшәтен күрсәтүче видео язмаларын йөкләгән вакытта ут астына эләгә. Фәлестин мәгълүмат чаралары хәбәр иткәнчә, бу һөҗүм нәтиҗәсендә Барзак белән бергә тагын 5 кеше һәлак булган. Медицина хезмәткәрләре сишәмбе көнне Израиль һөҗүмнәре нәтиҗәсендә ким дигәндә 58 фәлестинле, шул исәптән бер авырлы хатын-кыз һәм баланың үтерелүен җиткерде. Төркия илбашы аппараты элемтә идарәсе башлыгы Борханеттин Дуран Барзакны оккупация һәм золым күләгәсендә хакыйкатьне эзләүче батыр тавыш дип атады. ТРТ гомум мөдире Захид Субаҗы һөҗүмне кискен гаепләде. Ул Барзакның үтерелүен, Газзада журналистларның нинди куркыныч шартларда эшләвен тагын бер кат искә төшерү диде. Барзак Газза шәһәрендә яңа туган балалар фотосурәтләре белән танылды. Сугышка кадәр аның Instagram битләре балалар студиясендә төшерелгән матур фотосурәтләр белән тулы була, ләкин Израиль һөҗүмнәре башланганнан соң аның язмалары үлем һәм җимерелүне яктырта башлый. Барзак 2023 елның 7 октябреннән бирле Газзада үтерелгән ким дигәндә 250 журналист һәм медиа хезмәткәре арасында. Катар хөкүмәте рәисе АКШ илбашы Дональд Трамп тәкъдим иткән Газза планының кайбер бүлемнәре буенча ачыклау һәм сөйләшүләр кирәклеген әйтте. Шәйх Мөхәммәд бин Абдуррахман Әт-Сани аның сугышны бетерүне максат итеп куюын уңай бәяләде һәм фәлестинле төркемнәр белән килешүнең әһәмиятле булуына сызыклады. Доха әле һаман Хамасның җавабын көтә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ хөкүмәте илбашы Трамп белән демократлар арасында сөйләшүләрнең барып чыкмавыннан соң ябылды. Демократлар сәламәтлек саклау хезмәте маддәләрен сорый, җумһуриятләр чиста бюджет яклы. Вәкилләр палатасы вакытлыча финанслау өлгесен раслады, тик ул Сенатта тыгылып калды. Бу Трамп идарәсе вакытында 2018-2019 еллар чорында булган 35 көнлек рекорд ябылуны хәтерләтте. Пентагон Америка Кушма Штатлары һәм аның коалиция партнерларының гайрактагы хәрби миссияләрен киметәчәген хәбәр итте. Бу адымның илбашы күрсәтмәсе нигезендә һәм АКШ Гыйрак югары хәрби комиссиясенең 2024 елның 27 сентябрендә игълан ителгән уртак белдерү кысаларында башкарылуы белдерелде. Бу киметү Диаш белән көрәштә уртак уңышны һәм АКШ Гыйрак арасында озын мөддәтле милли хезмәттәшлегенә күчү тырышлыкларын чагылдыра дип белдерде Пентагон сүзчесе Шон Парнелл. Хәзерге вакытта АКШның Гыйракта төп базаларда якынча 2500 хәрби хезмәткәре бар. Багдад һәм Вашингтон коалиция көчләренең 2026 ел ахырына кадәр илдән чыгарылуы турында килешүгә иреште.
Украинадагы Запорожье атом төш станциясе Русиянең кулга төшерелүеннән бирле иң озакка сузылган өзеклек кичерә. Ул 7 көн электр энергиясез. Дәүләт башлыгы Владимир Зеленский өстәмә генераторның эшкә җигелмәвен белдереп, вазгыятьне критик буларак бәяләде. Мәскәү һәм Киев станция янындагы бомбалаулардан берсен җаваплы итеп күрсәтә. Шул ук вакытта атом төш һәлакәте куркулары арта. Филиппиннарның үзәк өлешендә булган көчле җир тетрәүдән соң үлүчеләр саны шәмбе көнне 50-дән артты. Себу утравында хастаханәләр яралыларны кабул итәргә өлгерми. АКШ геология хезмәте мәгълүматларына караганда, шәмбе кичен Себу утравының төньяк очында урнашкан Бога шәһәр янында 6,9 балл көчендәге җир тетрәү булды. Тулаем үлүчеләр саны 60-ка җиткән дип хәбәр итте гражданнар саклану идарәсе урынбасары Рафаэлита Алехандро. Ул Манила шәһәрендә журналистларга "Без яңа мәгълүматлар алып торабыз, вазгыять үзгәрүчән" дип белдерде. Бога хастаханәсе 53 үлем очрагын раслады. Шуларның 30-ы Бога шәһәреннән һәм 154 кеше яраланган. Себу провинциясе хакимияте үзенең рәсми Facebook сәхифәсе аша медицина волонтерларын чакырды. Җимерелгән биналар астында кешеләр булырга мөмкин дип белдерде коткару хезмәте вәкиле Уилсон Рамос. Филиппиннарның вулканология һәм сейсмология институты мәгълүматларына караганда, зилзиләдән соң төбәктә 379 тетрәнү дулкыны теркәлгән. Филиппиннар актив сейсмик зона булган Тын океан ут кыршавында урнашкан һәм бу төбәктә җир тетрәүләр даими рәвештә була. Бу соңгы хәбәрләр иде. 66 миллион ел элек Эверест тау зурлыгында астероид бик зур тизлек белән галәмдә бара иде. Караңгылыкта бик тиз үтте һәм турыдан-туры җир шарына бәрелде. Бәрелү миллиардлаган атом бомбасының бер үк вакытта шартлауына тең зур энергия булып чыгарды. Ул шул кадәр җимергеч иде ки, планетадагы барлык төрләрнең 75%-ын, шул исәптән динозаврларны юкка чыгарды. Җиргә бәрелгән иң зур астероид иде һәм хәзерге вакытта планета катыйлы дип аталган нәрсә булды. Бүгенге көндә астероидлар гадәттә безгә зур куркыныч тудырмыйлар, ләкин соңгы вакытларда галимнәр бер астероидның җирне борчырлык дәрәҗәдә якынлаша алган орбитада булуы турында кисәтәләр. Никадәр якын? Киләсе берничә ел эчендә ул безгә турыдан-туры бәрелергә мөмкин. Зур шартлау һәм сейсмик дулкыннардан региональ климат бозылуына кадәр бу астероид бәрелгән очракта безне нәрсәләр көтә? Бүген шул хакта сүз алып барабыз. 2024 елның 27 декабрендә галимнәр 2024 Вайар-4 исемле яңа астероид таптылар. Бу яңа космос җисеме турында бик күп мәгълүмат юк, ләкин астрономнар аны яхшырак өйрәнү өчен якыннан күзәтәләр. Бу галәмгә җибәрелгән иң көчле обсерваторияны да үз эченә ала торган процесс. 2024 Вайар-4-нең якынча 90 метр киңлегендә, ягъни футбол кыры зурлыгында булуы фаразлана. Мондый зурлыктагы кыя ташы җир күләме белән чагыштырганда кечкенә кебек тоелырга мөмкин, ләкин ул шактый зыян китерерлек дәрәҗәдә зур. Гигант кыя ташы сәгатенә 61 мең чакрымнан зуррак тизлек белән хәрәкәт иткәндә, Авропа галәм агентлыгы 2032 елда аның җир кабыгын тишеп бер шәһәр зурлыгында җимереклек барлыкка китерергә мөмкин дип фаразлый. Шулай да бәрелү ихтималы нинди? Бүгенге көндә НАСАның җир шарына якын җисемнәрне өйрәнү үзәге әйтүенчә, аның 7 ел эчендә планетабыз белән бәрелешү ихтималы 2,3%. Хәзер сез мөгаен шулай дип уйлыйсыз. 2,3% бу бик түбән ихтимал. Дөрес, бу бик түбән ихтимал, ләкин элек бу мөмкинлек 1,13% иде. Нәкъ менә бу кинәт арту галимнәрне борчый. Хәзерге көндә бу галәм тау тукымының безгә бәрелү мөмкинлеге 50-дә 1, ләкин шуны әйтергә кирәк, бу ихтималның артуы астероидның кинәт безгә таба тизләнүе белән түгел, аны күзәтү сәләтебезнең яхшыруы белән бәйле. Камилләштерелгән телескоплар һәм күзәтү системалары галимнәргә төгәл үлчәүләр ясарга мөмкинлек биреп, фаразларны яхшыртуларын тәэмин итте.
Галимнәр җир шарына якын җисемнәр тудырган куркынычны айратырган Торено бәрелү куркынычын үлчәү системасын кулланалар. Бу үлчәү 0-дан 10-га кадәр. 0 җисемнең җир белән бәрелешү куркынышы юк дигәнне күрсәтә. 10 исә бәрелешү котылгысыз һәм масса күләм юкка чыгу кебек глобаль катастрофаларга китерәчәк дигәнне аңлата. Хәзерге вакытта 2024 Ваяр 4 3-нче дәрәҗәдә. Бу астероид потенциал куркыныч һәм игътибар кирәклеген, ләкин бәрелешүнең катгый булмавын күрсәтә. НАСА сүзчесе Молли Вассер фикеренчә, үткәннәрдә риск исемлегендә булган, ләкин күбрәк мәгълүмат килгән сайын исемлектән чыккан бик күп җисем булды. Шуңа күрә 2024 Ваяр 4 өчен хәзерге план галимнәрнең аны якыннан күзәтеп баруны дәвам итеп, фаразларын яхшыртулары өчен тагын да күбрәк мәгълүмат җыю. Һәр ел җир шарына якынча 3000 яңа җисем табыла, ләкин 2024 Ваяр 4 зурлыгында астероидларны табу авыррак, чөнки алар караңгы, кечерәк һәм телескоплар белән табу авыррак. Шуңа күрә иң катлаулы ысул галимнәрнең астероидларны күзәтер өчен вакыты шикләнгән, чөнки космик тау токымнарын алар чагылдырган кояш нуры күләме белән генә тикшереп була. Космик җисемнәр кояш тирәсендә үз орбиталарында хәрәкәт иткәндә, аларга мөмкин кадәр тизрәк мәгълүмат җыярга кирәк. Астероид безнең якка таба килә башласа нишләргә? Астероид орбитасына башка күк җисемнәренең тарту көченең буталчы хәрәкәтләре тәэсир итә һәм хәтта кечкенә генә катышуда аның юлын үзгәртә ала. Монда НАСАның планета саклану эшчәнлекләре эшкә керешә. Фәнни фантастика җанатарлары яки галәм белән кызыксынучылар 2022 елдагы икеле астероид юнәлтү тестын яки DART миссиясын хәтерлиләрдер. НАСА космик карабын бер астероидның орбитасын үзгәртү өчен аңа китереп бәрде. Бу искиткеч мизгел иде. Кирәк булса, безнең астероидны юлдан яздыра алуыбызның дәлиле иде бу. 2024 Ваяр 4 хәзергә куркыныч булмаса да DART кебек миссиялар тагын да зура һәм куркыныч космик җисемнәр безгә таба килә икән, безнең әзер булуыбыз мәсьәләсендә безгә өмет бирә. Төнге күккә карап, галәм киңлеге турында уйлаганда үзеңне кечкенә итеп хис итү җиңел. Ләкин без бары тик пассив күзәтүчеләр түгел, без планетабызның тикшерүчеләре, проблема чишүчеләр һәм саклаучылар. Бүгенге тапшыру ТРТ World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Ногайча нәсихәтләр. Hürmetli tınlavçılarımız, bu yumaem Kur'an denizinden baresinde haberlasamız. Kur'an denizindeki sanavsız hakikatlardan sonuna varılmagan. Bek ükön bir alimdin, mine su hakikatlardan, aytkanlarından bir kesek taga, oydaki maneler bolgan. Sosu aytılyak mane, bek köp Müslümanlardın imanını kutargan. Ziyadası bek avır bir soravdın tagı, teren yavabı bolgan. Sosu sorav emnav bolgan. Bir Allah'a inanmay, kabul etmey yok degen kafirlerden köp bolganı, davalarının tuğralığına bir belgile bolmaz ba. Kafir bolgan ademlerden köp bolganının kıymatı bolmaganı kasında
Müslümanlardan az bolganı İslam'dan bağısının azlığından bolmaydı. Az degenimiz Müslümanlar kafirlerden köp boladı. Kaytip bolar eken desek, bir meselede ispat edip, körsetken bir kişiden aytkanlarına karşı, o meselede kabul etmey yok dep red etkenlerden sözlerinin bağısı, tagı, hükmü bolmaydı. Navmane kengeytilse, ispatlagan yalgız tuğul, kömökçüleri boladı. Sözlerine kuş geledi. Kabul etmeyi ret etkendin davasına bir yardımcı bolmaganı sebepten davasında yalgız kalıp kuş kuvvet tabalmaydı. Biraz taga aşılsa, mün adem bir ökümlü kabul etmeyi ret etse, aynı bir kişi deyip oladı. Eki adem ispat etse, ispat etkenlerden er birevi, müngar adem deyip oladı. İspat etkenlerden berisi, barmakların bir noktaga baskanları sebebimen, mine bizler körümüz, tagı sizem körünüz dep körgönlerin körsetüp, bar bolganın ispatlaydı. Sosu almen bir birevine kuş berip tayav boladı. Kabul etmeyi ret etkenler bir birevine kuş ber almay er birevi tek kaladı. Bir endekten atlaganday ya bir tesikten ötkönдөй er bir adem bir kaladı. Başka misal aytılsa, min terezeden min adem bir yıldızga karasalar, berisi sonu körse, birbirine kömök berip, birbirine destek boladı. Köktü yıldız bolganını birev inkar et almaydı. Nege dese karaganlar, mine yıldız kökte turu, dep ornunu körsetip, so yıldızlığın bar bolganın erkimlerge ispatlaydı. Min ademdin er birevi aynı sözlü aytkanga bir söz min söz deyip oladı. Kökteki so yıldızdı yok dep red etkenler mınglagan kişi bolsa da er birevi bir boladı. Nege dese bir yıldız körmöymüz dep aytadılar. Yıldız yok dep aytbaydılar. Sosu red etken ademler ya gözleri arık bolup yıldızlı kör almaydı, ya ülöründe tereze bolmaganı sebepten ya da soğuk bolgan üçün basını kötöre berip kökkö karayamaydı. Er birevi bir sebepten o yıldızlı kör almaydı. Kabul etmeyi ret etkenlerden er birevi ökmüne ayrı sebep körsetkenge köp bolsa em tek kaladı. Bir birevinin ökmüne kömökleri bolmaydı. Ayrı ayrı sebeplermen bir ökümge varılmaydı. Nav
sözlerden maksatımız imanın 6 esasının kaysısı bolsa bolsun, yok bolganın aytkanlardan, inanmagan insanlardan, şaatları, sözleri, neşe kisi bolsa bolsun, bir kisi dey tek kaladı. Sanavları köp bolsa da eş ökümleri bolmaydı. Bir tek kisi dey kalıp ökümleri kalmaydı. Tek tuğra yolda yürgön, bavrı iman tolganlardan, iman meselelerinde aytkanları sözlerinin ispatları bolganga, er birevi başkalarına kömökşü, kuvat boladı. Barabar bolganları sebep bir birevine kuş beredi. Sözdün sonu Allah'tın barlığının delilleri sanavsız bolganı sebep imanlarımız dağı sosun isbet ziyada boladı. İnkar etken neşe bolsa, milyon milyar kaş bolsa tek bir kişi dey kalıp eş bir ökmü bolmaydı. Kalganlarda aytuğga devam etiyek inşallah. Degen sözümüz hem dua boladı. Sağlıkla kalınız. Noğayça nasihatler. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зări и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گل. Türkiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Εδώ η φωνή της Τουρκία. Ovdi Radio Glas Türkiye. Gider Radio Cumhuriyet Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este Radio Voz de Türkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Türkiye Avaz Radyosu'nun tatar tilindəgi tapşırıqları şuşunun bilən axırına yaxınlaşdı. Efirdə kiləsi uçraşuğa qədər isen imin bulığız.